Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен укып китәбез. 1961 елны Николаевка районы Зур Чирклей авылында Каримовлар гаиләсендә беренче сөекле кызлары Сулейманова Фәрзәнә Алимҗан кызы туа. Яраткан һәм сөеп үстергән бала гына түгел, ә үзеннән соң туган энесе һәм 3 сеңлесе өчен бик кадерле апа да булды. Бүген газиз әниләрен һәм яраткан әбиләрен безнең тапшыру аркылы балалары Хауа һәм Рафаэль, Арслан һәм Гөлнара, оныклары Камилә, Алсу, Ислам һәм Амиршик котлап, иң җылы теләкләрен ирештерәләр. Яраткан әниебез бик акыллы, тырыш кыз булып үсеп, бар яктан да олы ярдәмчегә әверелә. Мәктәптә дә ул бары бишле билгеләренә генә укып, активистка, комсомолка була. Уңышлы килеш мәктәптән укып чыккач, Пенза өлкәсе Городище педагогия училищесында белем ала. Кулына дипломын алган яшь белгеч янәдән туган авылына кайта һәм туган мәктәбендә хезмәт юлын башлап җибәрә. Шунда ул үзенең булачак тормыш иптәше Айсәне очрата һәм 1983 елның 29 октябрендә алар гаилә корып җибәрәләр. Шул көннән алып әниебез Ишле Сулеймановлар гаиләсенең бик яраткан әгъзасына әйләнә. Тормыш иптәше белән мәхәббәттә алар 2 балаларын, кызлары Хава һәм уллары Арсланны тәрбияләп үстерделәр. Яшь гаилә башлап Саратов өлкәсенә, аннары Самара өлкәсенең Высокая авылына күчеп китәләр һәм анда 30 елдан артык гомер иттеләр. Бүгенге көндә инде ул Самара шәһәрендә яшәп килә. Үзенең сайлап алган һөнәренә ул 30 ел гомерен багышлый. Әле бүген дә ул балаларга белем һәм тәрбия биреп хезмәт итә. Аның иң яраткан мавыгуы ул чәчәкләр үстерү. Аның өендә дә, йортында да кабатланмас бик күп төрле чәчәкләр күреп була. Чәчкәләрдән башка үз гомер чәчкәләрен, оныкларын аеруча нык яратып, төрле тәмле ризыклар белән сөеп, иркәләп, назлап үстерешергә ярдәм итә. Әни, сине гомер бәйрәмең, юбилеең белән чын күңелебездән котлыйбыз. Сиңа ныклы сәламәтлек, озын гомер, бик күп шатлыклар, озын-озак яшәвеңне телибез. Көчле рухлы һәм кешелекле, сабыр һәм мәрхәмәтле, юмарт һәм ярдәмчел, кадерледән кадерлесин. Әни, бүген син бик бәхетле, киләчәгең тагын да бәхетле булсын. Син өебезнең нуры, безнең өчен һәр чак олы җанлы, киң күңелле кеше, таянычыбыз, киңәшчебез, ярдәмчебез, ә оныкларыңа кадерле дәвәни. Һәр вакыт дус, тату, безнең өчен үрнәк гаилә булып әти белән яшәдегез. Без балаларыгызны үстереп, укытып, башлы күзле иттегез. Хәзерге көндә һәрберебез үз гаиләсе белән яши. Туган нигезгә кайтканда кочак җәеп каршы алуыгыз өчен зур рәхмәт сиңа, әни. Тормышыбызга ямь өстәп, кайгы хәсрәт күрми, алдагы көннәрендә дә сау сәламәт булып, мул тормышта безнең шатлыкларга сөенеп яшәргә язсын. Барысы өчен дә мең рәхмәт сиңа, әни. Әнкәй дә картайган инде, чәчләре дә агарган, нур сибелә, нур шәшелә, нур бөркелә алардан. Бик килешә аклары да, сагынабыз карасын да. Без агарткан чәч тә бардыр ул чәчләр арасында. Әнкәйнең ап-пак чәчләре агарган безнең хакка. Ул һаман яктыра бара, күңеле, җаны акка. Сыкланып карап торырлык, күзне ала алмыйбыз. Әнкәйләрнең бөеклеген яши яңлыйбыз. Туган көнең белән котлап телибез сиңа бүген. Күреп яшә карт көнеңдә балалар игелеген. Гомерләрең үтә инде ул, ашкынып аккан судай. Тик гомерең буйларына исәнлек бирсен Ходай. Хөрмәтле Фәрзәнә Алимҗановна, юбилеегыз мөбарәк булсын. Балаларыгыз юллаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Uzan күпме гомерләр, узада күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарын, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хәтирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең моторларын
дусларың, туганнарың янында яшә шатлыкка күмелеп. Тагын, тагын, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлы сокландыра барыбызны. Синдә булган сабырлык, теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән. Әнием, сине зурлыйбыз, теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән. Әнием, сине зурлыйбыз. Кешелекле уңган булган бик кадерле син безгә парлы җырлы гомерләрдә. Җитче әнием, син йөзгә юбилеем менә бүген. Узган күпме гомерләр, узса да күпме гомерләр.